Нәрсе үшін? Потому что біз диннен қаштық. Dinimiz yok. Her bir семьяда din bulsa, yüzlerine balaların, nukların, yüzleri din boyunca var idi. Buna bizim prezidentimiz kaç yılda mescitte var, namaz kılanı var mı? Yok. Виноватlarla tavarga küp münde hazır. Ben işlerine нәрсе çıkardım orada. В свое время выступал таким образом. Колхозlar bitti, ауылдар bitti, кешелер бітті, таталар бітті, алары көтере керек. У него, наверное, есть миллиарды какие-нибудь, чтобы кішілеріне берге ауылға, ауылдағы кішілеріне көтереге. Ауыл жоқ. Анда кіші бітті. Нәрселер көтересің ауылдарына? Нейді бәтті көтермәтесің ауылдарына қашан? Татарлардай, ұлыстардай бітті онда, бір ескенде yok. Шының үшін біз бар болса көтерегіз. Нейді ауылыңыз бар, қайсы ауылыңыз бар? Бар, ауыллар бар, Аллаға шүкір ауылы білмейді. Біз білмейміз ауылына. Bir ауыл бар, бітіне облысқа. Ғалитүгел, Қамышлы бар, Ермәк бар, басы да бар. Эш ауыл бітіне облысқа. Фейзулла бар, туктаңыздар. Ситуация таким образом. Съезд ясарға керек, когда у тебя есть сила, когда есть конкретное предложение, когда ты идешь, везешь свою работу против власти, он съезд глумил. Особенно площадь Куйбышева, Кутербатерге. Вы что, сволочи? Мы хотим татары поднимать. Давай, поднимайте. Что? Чем? Революция саргамы. Ошибки туганнар. Давай biz әкеткенә үзебезнең эшләребезне эшләп барыйк. Моны татарлар. Безнең моны хәзер ничә ел буена алып бардык Наврузны, быел юк. Бетте. Күпчеләргә без сөйлибез. Bir Шакуров kaldı пока Аллаһ шөкер. Бөтенесе качып беттеләр. В свое время мин җыеп бергәндә, акча җыйганда, барып бетеле туганнар. Күпме можете, давай студиягез акча, сабантуй керек. Һәрберсе бирәйди. Ана бетеләр, нәрсә җыябыла бусин, иресен хайрчы кебек ди салсаннар. Без багаты люди, без хрибез, керәбез. Менә ничә елга үтте? Бетте хәзер үткән шикши юк. Менә Аллаһ шөкер бу малай бар. Әле чиктә алып баралар. Аларга шундай Алла ярдәм берсен. Ул да китсә бетте туганнар. Хәзер менә бу бизнесменнәр дә акча бирергә оныттылар, алар 1 миллион хәрнәсе сразан да. Шуның өчен безнең крах идет действительно по этому поводу. Мәчеткә кирәк, дингә кирәк, дин белән булырга кирәк. Духовный управление бергә эшләп, бергә алып барырга кирәк. Менә безнең бит хәзер мәчеттә дә вәгазьләрне тыңлаган, анда бер нәрсә ул менә Шакур хәзер сүдә дигәндә. Бергә шулай юк, җыелышуда юк, анда бер нәрсә юк. Анда арабча укылар да шәмлә бетте, кемдә аңламый да, белми дә аның ниләр, эштәлеген. Шуның өчен туганнарында истән уйларга кирәк. Менә рәхмәт Илья, сиңа алып бараларсың әле пока. Эшләрне алып бараларсың. Менә сиңа Алла теләр ярдәм бирсен. Но вот таким процессом, который ты сейчас ведешь, напротив, ничего кирәк. Үзеңә нагнетать кирәкми. Если ты хочешь, чтобы мы тебя назначили первым татарином, давай без куябы силеде был кирәкми автономияда, кирәкми тегеседе, был бездән моны карар чыгарырга кирәк. Син менә безнең татарларның защитасы турында барырга, губернатор янына син, пожалуйста, с удовольствием бар дип әйтеп, без тәгә чыгарылабыз. Мы можем это сделать. Но менә башлай вот это вот съездлар против дигәндә барып, булай булырга. Сез әле Туркестанның бер чишмәсендә чыгарылмыйсыз бро. Ә син бөтен авылларны күтәрмәклисең. Так что ты давай это, осторожно будь. Кирәкми Алла. Күтәрмә кешеләрне, күтәрмә. 4 минут булды Җамил. Да, söyle. Правый глаз закрой, Ярар. Ярар туганнар, гахуйтагыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Менә бу малайны саптыга, пока можете что-то висеть. Что вы